Исәнмесез, эфирда шәршәмбе көн яңалыклары, студияда Роза Хабибуллина, алга таба төп темалар турында. 44.01 йортында яшәүчеләр август айыннан бирле подъезд һәм ишек алды территориясын җыештырылмый дип зарлана. Урында хәбәрчебез булып кайтты. Күрмәүче шәһәрдәшләр нинди китаплар укырга яратканын сөйләде. Сәламәтлекләре шиклеләр өчен махсус әсбаплар кайда бар? Халыкара җәлил укулары конференциясе Абдулла Алишның 110 еллыгына багышланды. Легендар язучының онукчыгы Илдар Алишев белән Ләйсән Ханова очрашып кайтты. Августтан бирле подъезд һәм ишек алды территориясы җыештырылмый. Шолы ТВ редакциясының кайнар элемтә телефонына 44.01 йортында яшәүчеләр зарлана. Идарә итүче компанияга мөрәҗәгать итүдән берни үзгәрми алар. Чисталык өчен көрәш кайчан тәмамланыр алдагы сюжетта. 44.01 йортында яшәүчеләр подъездларны һәм ишек алдын икенче ай җыештырмыйлар ди. Җыештыручылар гел алмашынып тора, соңгы вакытта бөтенләй юк диялар. Идарә итүче компанияга мөрәҗәгать итәләр, тик үзгәрешләр юк. Әмма бүген ни гаҗәп подъездларны себереп ишек алдын җыештырып та куйганнар. Вот они все вот эти груши подобрали, все. Тут даже птичек давили в этой каше. Я убирала, ходила, в бачок кидала. Все прилипало везде. Короче, они сегодня тут везде подобрали подъезд, подмели. И вот такая проблема, что у нас тут нет дворника, вообще нету. И вот, как говорится, каждый раз приходится выпрашивать, делать заявки. Приоритет идарә итүче компаниясендә җыештыручы вакытлыча гына юк. Шуңа да карамастан барлык эшләр план буенча башкарыла дип аңлаттылар. Хотя действительно отсутствуют временно дворники, уборка производится и придомовая территория, и подъездов. В полном объеме, вы, наверное, сегодня увидели, сегодня тоже чисто там, мусор вывозится, сухая уборка ежедневно, согласно графика выполняется. Идарә итүче компанияга мөрәҗәгать иткәннән соң белгечләр 44.01 йортын махсус контрольгә алабыз дип вәгъдә иттеләр. Тиз арада җыештыручы да табарга тырышабыз диделәр. Мәрьям Файрушина, Ленар Султанов, яңалыклар. Әгәр сезнең ниндидә булса проблема борчыса яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз. 51 31 31 номеры тәүлек дәвамында эшлим. Кыска гудоктан соң хәбәрегезне әйтегез, безнең корреспондентлар сезнең белән элемтәгә кереп проблемагызны хәл итәргә булышыр. Шалтыраткач исемегезне һәм телефон номерыгызны калдырырга онытмагыз. Кама балалар медицина үзәге хастаханәгә һәм перинаталь үзәккә җылылык бирүне сорап Татэнерго җәмгыятенә заявка җибәрде. Пациентлар социаль шелтәрләргә үзәктә салкын булудан зарланып язган иде. Татэнерго филиалы Ярчалы җылылык шелтәрләре предприятиесендә әйтүләренчә, әлегә башка оешмалардан, балалар бакчалары һәм мәктәпләрдән заявкалар кабул ителмәгән. Кама медицина үзәге соравы индивидуаль рәвештә хәл ителәчәк. Безнең әзерлекләр полностью бар инде. Безнең предприятие буенча дагын, социаль объектлар буенча дагын, йортлар буенча дагын паспортлары әзер. Һәм менә һава торышы буенча инде, суык булса инде, бу предприятиелар, управляющий компаниялар заявка бирсәләр, без аларга җылы бирергә әзер. Элеватор тауында әкренләп ял итү мәйданнары барлыкка килә. Кызылтау мәдәният үзәге янында иҗтимагый җирле үзидарә рәисе откан грант буенча балалар мәйданчыгы урнаштырылган. Бу көннәрдә генә баскетбол мәйданы куелып беткән. Бу комплексны булдырыр өчен хәйриячеләр ярдәм иткән, авыл халкы да үз өлешен керткән. Киләчәктә авылда тренажер мәйданнары булдырырга телиләр. Элеватор тауында җәй көне мәктәп балалары лагерьлары оештырыла һәм каникул вакытында балалар бик күп уйныйлар. Шуңа спортивный площадкалар җитеп җитми. Монда без оештырдык инде волейбольный площадка, футбольный площадка, и менә хәзер баскетбольный площадка. Бүген Чаллыда күрмәүчеләрне китаплар белән тәэмин итү проблемасын күтәрделәр. Очрашуга Казаннан республиканың Сукырлар һәм начар күрүчеләр китапханасы директоры да килде. Чаллыда сукырлар өчен китаплар җитәрлекме, алар нинди әдәбиятка үстенлек бирә? Гүзәл Габдуллина сюжетында. Чаллыда күрмәүчеләр өчен китапханә 30-нчы комплекста урнашкан. Бүгенге көндә фондта 24 000 данә китап һәм аудиоязма бар. Безнең тотальны күрмәүчеләр өчен Брайль китаплары бар. Күпчелек инде безнең билгеле тыңлыйлар китапларны, әдәби китапларга күпчелек өстенлек бирелә. Шулай мәктәп укучылары да безгә йөри, бәләкәй балалар да безгә теләп йөриләр.
Соңғы вакытта укучыларны күбрәк аудио китаплар кызыксындыра. Республиканың махсуслашкан китапханәсендә тавыш яздыру студиясе бар. Биредә китапларны дикторлар, артистлар, студентлар укый. Дөрес сирәк булса да тавышны кабул итү буенча кыенлыклар туа. Бар матур хатын-кызлар укыганнары да бар. Иратларның бик матур тавышлары да бар. Безнең татар телендә, конечно, хәзерге вакытта белмим, но элекке китаплар бик укып булмайды, тыңлап булмайды. Ни өчен? Чөнки анда ниндидер студент кызлар укыган булган. Алар хаталы укыйлар, төртелеп торалар. Бүген республика китапханәсендә уку әсбапларын һәм башка китапларны брайль шрифты буенча бастыру өчен үз типографияләре эшли. Шунда әйтергә кирәк, сукырлар өчен татар телендәге китапларны башка бер илдә дә бастырмыйлар. Без уникаль библиотека. Дөньяда бердә юк сукыр китапханалары үзләре китап баса торган. Без татарча бөтен китапларны брайльчада, хәреф белән дә, аудио форматта да без генә язабыз. Бөтен Россия күләмендә генә түгел, бөтен дөньяларда һәм чит илләрдә дә, бездә дә, Татарстанда да безнең китапларны укыйлар. Күрмәүче шәһәрдәшләр китапханәдә еш була, алар аерым авторларның иҗаты белән танышып бара. Яңа әсәрләр чыкса, аудио форматта яки брайль шрифты буенча бастыруларын да сорыйлар. Сукырлар күбрәк матур әдәбият һәм детектив әсәрләр белән кызыксына. Гүзәл Габдуллина, Ленар Султанов, Яңалыклар. Шолыда халыкара җәлил укулары фәнни конференциясе үтте. Әлеге чара әдәбият һәм тарихка кагылышлы актуаль сорауларны уртага салып сөйләшүне күздә тота. Конференция 2 елга бер тапкыр оештырыла, анда язучылар, фән эшлеклеләре, студентлар катнаша. Быелгы очрашу Муса Җәлил музей йортының һәм Җәлилче Абдулла Алишның юбилеена багышланды. Анда каһарман язучының оныкчыгы Илдар Алишев та катнашты. Теманы хәбәрчебез Ләйсән Ханова дәвам итә. Әйтер идем, мине зинданга сал. Фәкать илем ирекле булсын дип. Абдулла Алиш танылган балалар язучысы тумышы белән хәзерге Спас районыннан Бик Ватан сугышында катнаша. Муса Җәлил һәм башка төркемдәшләре белән фашистларга каршы яшерен эш алып бара. Җәлилчеләр белән бергә 1944 елның 25 августында гильотинада җәзалап үтерелә. Традицион Җәлил укулары конференциясе быел нәкъ менә аның 110 еллык юбилеена багышланды. Ул кичә Казанда старт алды, бүген Чаллыда үтә. Безнең хәтта Германиядан килгән кунагыбыз бар иде. Кичә конференция Җәлил укулары үзенең эшен башлап җибәрде. 2018 елга конференция безнең музейның ачылуына 35 һәм шагыйрьнең Муса Җәлилнең көрәштәше, балалар язучысы Абдулла Алишның тууына 110 ел тулу уңае белән үткәрелә. Илдар Алишев каһарман язучының оныкчыгы, ул Чаллыда яши, фән белән шөгыльләнә. Абдулла Алиш безнең нәсел өчен генә түгел, бөтен милләтебез өчен горурлык ди ул. Мин уйлыйм, Абдулла Алиш, Җәлил, Җәлилчеләр, алар безнең татар халкының иң улуг ватан сугышында катнашкан, геройлык күрсәтеп вафат булсаларда, аларның эше хәзердә бар, хәзердә аларның фикерләре эшли, хәзердә халык аларга карап үзләренең юлларын табалар. Конференцияда төрле секциялар эшләде. Анда катнашучылар музейлар проблемалары, яшь буынга патриотик тәрбия бирү буенча фикер алыштылар. Булгарда Абдулла Алишның туган ягында музей фатир ачылды. Ләйсән Ханова, Илдар Шәйдуллин, Яңалыклар. Бүгенге амнашулар, игътибарыгыз өчен рәхмәт, сау булыгыз. Как правильно выбрать шубу? Хочется красиво, тепло и не очень дорого. Грандиозная распродажа на шубном базаре из Пятигорска. Роскошная норка, мутон от 15 тысяч рублей. Большое разнообразие фасонов приятно удивляют. Только с 18 по 23 сентября. Стоит поторопиться. Шубный базар. Новый город. ДК КамАЗ. Дом дружбы народов «Родник» приглашает на республиканский фестиваль народного творчества финно-угорских народов «Мы ветви древа одного». 22 сентября в 11 часов. Парк культуры и отдыха «Победа». Добро пожаловать!